Мәскәү татарлары штабы шәхесләр белән тарихыбызга сәяхәтне дәвам итә. Чираттагы әңгәмәдәшебез, тарих фәннәре докторы, Татар энциклопедиясе һәм Төбәк Мирәне институты директоры, академик Искәндәр Аяз улы Гыйләҗев. Искәндәр әфәнде, менә сез республикабызда Идел-Урал регионы буенча иң җитди һәм төпле белгечләрдән саналасыз. Моңа инде Рафаэль Мустафиннан соң сез калгансыздыр. Чөнки сез Германияга барып та архивларда утырган, анда шактый яшәп тә алган кеше. Менә яшь буын белеп тә бетергән Идел-Урал регионында нәрсә икәнен. Менә башта шундый сораудан башламакчы булам әле. Менә Идел-Урал регионы турында сүз чыкканда, кемдер әйтә, аның составында 25 мең кеше булган, кемдер 30 мең, кемдер хәтта 40 мең дип әйтә. Бу бер. Икенчедән, менә бу Идел-Урал регионы дигән исемне кем биргән? Билгеле инде ул заманда урыслар арасында оештырганнар, әрмәннәр, чеченнәр арасында оештырганнар Идел-Урал регионы дигән исемне кем биргән? Һәм анда татарлар башкаларына кергәнме, яки Идел буендагы әйтик Чуаш, Маркайда кергәнме? Күп кырлы сорау, хөрмәтле Рашид дус. Мин инде башыннан башлыйм, яме. Күптән түгел генә бер интернет комментарийларда мин турда язган бер иптәш, миңа таныш булмаган, шулай дип әйткән. Гыйләҗев заманында үзе өчен бик җайлы һәм бик тар тема сайлап алган дип әйтә. Идел-Урал регионы тарихы дип. Шуннан башлар идем мин. Бу бер дә тар тема түгел беренчедән, бер дә җайлы тема түгел икенчедән. Чөнки заманында мондый тема белән шөгыльләнү гомумән тыелган иде. Кайдан да җайлылык. Һәм бу тема белән шөгыльләнү җаваплылык белән дә бәйле. Чөнки бик четерекле тема. Бу тема белән шөгыльләнү өчен бик төгәл булырга кирәк. Таянып, чыганакларга таянып алып барырга кирәк. Һәм сүзегезне бүлеп кенә әйтим әле. Инде Германиягә барырга уйлагансыз икән, болар белән шөгыльләнергә уйлагансыз икән, сез немец телен мәктәптә, университетта өйрәнгәнсезме? Мәктәптә дә өйрәнелгән. Немец телен өйрәнергә мәҗбүр булдыгызмы? Юк, алай түгел. Мин мәктәптә дә яхшы өйрәнгән идем алман телен, немец телен. Мин махсус дәресләр дә алган идем. Безнең әтинең шундый бер хыялы бар иде, минем балаларым чит телне яхшы белергә тиеш дип, шуңа күрә ул бөтен теге мөмкинлекләр бирде безгә, миңа да, энекәшләремә дә, шуңа күрә без инде бу юнәлештә электән үк әзер идек. Һәм әлбәттә инде аны шарлау катлаулы нәрсә, чөнки телне теге китаптан белү бер нәрсә, икенче яктан ул шул мөхиткә килеп керү, тел мөхитенә килеп керү бик тә ничек дип әйтик, катлаулы нәрсә. Ул телгә кереп китү бик тә җайлы нәрсә, бик җиңел нәрсә түгел. Хәзер инде әгдә менә шушы Идел-Урал регионының асылына күз салыйк. Шуннан да бу хәрби берәмлек икенче бөтен дөнья сугышы тарихында үзенең изен калдырган. Ләкин ул Идел-Урал регионын аерым карарга аерым карау дөрес булмас, чөнки ул бит татарлар регионы гына оештырылмаган алманнар тарафыннан. Алманнарның планында гомумән башка халыкларга таяну юк иде. Сугыш башланган вакытта алар бары тик алман коралы белән генә җиңүгә ирешербез дип хыялланганнар. Чөнки аларның идеологиялары национал социализм, расистик идеология, ул алманнарны башка милләтләрдән, башка диннәрдән, башка расалардан өстен күрә һәм башка милләтләр алар өчен юк. Менә аны онытырга ярмый. Ну, алар түгел инде, куллар түгел инде, чөнки аларның үзенә күрә ниндер баскычлары бар иде, дәрәҗәләре бар иде. Бу ул аерым мәсьәлә име. Ләкин монда шунысын әйтергә кирәк. Алманнар бер дә башка халыкларга таянуны планлаштырмаганнар сугыш башлар алдында. Тора бара, ләкин вазгыять үзгәрә һәм алманнар инде әкренләп бу фикердән баш тарта башлыйлар, чөнки сугыш алар планлаштырганча бармый. Алар бик тиз арада, бик тиз вакытта җиңүгә ирешербез дип уйлаганнар да, ләкин ул барып чыкмый. Менә бигрәк тә без Советлар Союзына каршы сугышны башлап җибәргәч, бу вазгыятьнең үзгәрешенә күз сала алабыз. Алманнар бит инде нигездә планлаштырганнар, мәсәлән, 2-3 айда Мәскәүгә барып җитәбез дә, хәрби парад оештырабыз да, бетте Советлар Союзы үзеннән үзе җимерлә дип. Барып чыкмый. Димәк, теге Блицкриг дигән нәрсә, теге яшен сугышы дип әйтик инде, яшен кебек тиз сугыш барып чыкмагач, алар инде әкренләп бераз башка юлларда эзли башлыйлар. Бу хәзер сугыш сузылачак, без бу шартларда нәрсә эшләргә тиешбез. Һәм менә ниһаять килеп чыга шундый бер план. Советлар Союзы күп милләтле дәүләт. Күп милләтле дәүләттә изелгән, буйсынган
халыклар бар, русларга каршы тора торган халыклар бар дигән караш килеп чыга. Һәм бәлки менә шушы халыкларны хезмәттәшлеккә тартып булыр микән дигән фикерне яклаучылар да килеп чыга. Хәрбиләр арасында, галимнәр арасында. Чөнки баштан әйткәнемчә, андый планнар юк. Һәм кемнәргә таянып була дигән сорау туа. Беренчедән төркиләр, икенчедән мөселманнар. Төркиләр Алман галимнәре карашы буенча ул зур төрки дөньяның берилеше. Зур төрки дөнья тарихи күзлектән караганда борынгы чордан ук олы дәүләтләргә, олы империяларга каршы тора торган дөнья. Англиягә каршы, Франциягә каршы, русларга каршы. Мин инде кыскартып кына әйтәм, әйме? Бу аларның шундый карашы бар. Икенчедән мөселман дөньясы. Ислам дине. Ислам дине шулай ук колониаль изелгән халыкларның дине күпчелектә, һәм алар да шулай менә шу колониаль империяларга каршы торучы дин. Шуннан соң менә шушы ике үзенчәлеккә күз салып, алман сәясәтчеләре, дипломатлары һәм кайбер галимнәр әкренләп менә шушы фикерне алга сыра башлыйлар. Менә шушы төрки мөселман халыкларына таянып булмас микән Советлар Союзы халыклар вәкилләренә. Әлбәттә, бу зур җитәкчеләр тарафыннан ризалык тапмый әле ул, ничектер бу фикер белән килешүчеләр җитәкчелектә күренми баштан. Ләкин әкренләп менә шушы фикергә килә башлыйлар һәм ниһаять рәсми карар 41 елның декабрендә кабул ителә. Көнчыгыш легионнары турында сүз бара ул карарда. Ләкин аңа кадәр әле ниндидер рәсми буйрык булмауга карамастан, хәрби әсирләр арасында махсус комиссиялар эш алып баралар. Ул Көнчыгыш министрлыгы дигән оешма була Алманиядә. Һәм менә шу Көнчыгыш министрлыгы тарафыннан хәрби әсирләр лагерьларына комиссиялар җибәрелә махсус. Һәм ул хәрби комиссиялар рус булмаган халыкларның исемлекләрен төзи башлыйлар. Алар белән әңгәмәләр оештыралар. Татарлар да бар анда, казаклар да бар, үзбәкләр да бар, азәрбайҗаннар, грузиннар, әрмәннәр бөтенсендә. Димәк, шулар арасында шушы халык вәкилләре махсус комиссияларында 20-30 комиссия төзелә. Һәм алар лагерьларга барып, менә шушы халык вәкилләрен эзләп табып, алар белән әңгәмәләр оештыралар. Менә аларны киләчәктә хезмәттәшлеккә тартып булмас микән дип. Әлегә буйрык юк, ләкин менә әкренләп дигән нигез әзерләнә башлый. Һәм шундый комиссиялар, мәсәлән, татарлар белән дә эшлиләр, лагерьлар менә ул бигрәк тә Украина территориясендә, Белоруссия территориясендә. Хәрби әсирләрнең саны бик зур. Коточкыч фаҗига улаймы, тарихи бер шундый бер сәхифә сугыш тарихыннан. Һәм мәсәлән, ул комиссиялар составында безнең күренекле галимбез Әхмәт Тимер дә эшләгән. Ул бик күп лагерьларда, мәсәлән, сентябрь 41 елның сентябрь, ноябрь, октябрендә Әхмәт Тимер ул вакытта Германиядә фәнни эш алып барган. Менә шушы эшкә тартканнар, ул нәкъ шундый исемлекләрне төзегән. Аның истәлекләр китабында Төркиядә чыккан, ул кайбер документларын да бастырган һәм шушы үзенең хатирәләре белән уртаклашкан. Аларның менә шу комиссияларның исемлекләрендә күрсәтелә. Мәсәлән, нинди кеше ул, нинди белеме бар аның, русларга карашы нинди, большевизмга карашы нинди, дингә карашы нинди, колхоз системасына карашы нинди, яһүдләргә карашы нинди. Менә әкренләп шундый үзенә күрә шундый состав билгеләнә. Бу үзенә күрә русча әйткәндә про запас. Әйткәнемчә, менә декабрьдә гына инде башта сүз бара Көнчыгыш легионнары составында оештырырга грузин, әрмән, аларында нишләптер Төрки, менә шу мөселман халыклары исәбенә керткәннәр. Грузин, әрмән, Төркстан, Кавказ мөселман легион оештыру турында, димәк, 4 легион турында бара башта сүз. Аннан соң Кавказ мөселман легионын бүләләр тиз арада Төньяк Кавказ легионына һәм Азәрбайҗан легионына. Димәк, 5 легион барлыкка килә һәм Идел Урал легионы иң соңгысы булып, менә шушы гомумән шушы структурада аның турында карар кабул ителә 42 елның җәендә генә. Шунысын әйтергә кирәк, алман документларында ул Идел Урал легионы дип аталмый, ул Идел Татар легионы дип атала. Волга Татарише легион дип алманча, әйме? Ул рәсми исем түгел Идел Урал легионы. Ләкин татар документациясендә Идел Урал легионы
Кім ол исемді берген аңа? Ансын мен айта алмайым. Ол исем ол қалмаған тарихта, ол бірні документта да жоқ. Ләкин айтканымша, Алман документларында ол Идил татар легионы деп атала, Волга татариша легион, алманша. Татар документларында, һәм татарша басмаларда, яки нидер башка шығанақларда ол Идил Урал легионы деп атала. Минем ойлауымша ол шулай махсус эшләнгән, чөнки соңрак менә ниндидер сәяси максатлар турында сүз барганда шушы легионның оештыручылары һәм идеологлары һәр вакытта да Идил Урал штаты идеясы белән бәйләгәннәр. Идил Урал халыкларының мәҗлесе белән бәйләгәннәр заманында 17-18 елларда булган вакыйгаларны искә төшереп. Һәм шуңа күрә дә инде алар күрәсең шушы исемне үзләренә алганнар. Соңрак газетада шулай аталган легионның газетасы да Идил Урал газетасы дип аталган. Татарлар гына булганмы? Димәк, рәсми документта әйткәнемчә, ул 42 елның июлендә кабул ителә. Димәк, ул легионга кертелә торган булганнар, планлаштырылган легионга, димәк, башка төрле милләтләрне кертергә, димәк, һичшиксез татарлар, башкортлар. Һәм ул документта бик кызык әйтелгән, татарча сөйләшә торган чуашлар, марилар, удмуртлар һәм башкалар. Димәк, Идил Урал халыклары турында сүз бар. Но әлбәттә анда татарча сөйләшә торган Идил Урал халыклары гына алынмаган, анда алынган татарча сөйләшмәгәннәре дә, димәк, ул чуашлар, марилар, удмуртлар да алынган. Монда, димәк, алар бөтенесе дә имеш көрәшергә тиеш булганнар шушы Идил Урал дәүләтенә ирешү өчен, яисә аның бәйсезлеге өчен. Ләкин монда бер мәкерле нәрсә бар бик. Алманнар бер качанда сугыш дәвамында бер халыкка да дәүләтчелек һәм мөстәкыйльлек вәгъдә итмәгәннәр. Бер документта ул юк. Бу бик мәкерле сәясәт, бу чын мәгънәдә авантюра. Ул халыклар үзләре бөтен сөйләшкәннәр. Без киләчәктә үз милли дәүләтебезне төзәячәкбез, безнең бәйсез дәүләтебез булачак, без мөстәкыйль булачаксыз, алманнарга безгә таянып үзебезнең милли дәүләтебезне төзәячәкбез. Ләкин бер алман җитәкчесе бер документта, бигрәк тә рәсми документлар, бер чыгышта мөстәкыйльлек һәм дәүләтлек турында сөйләмәгән. Менә монда бер каршылыкка һәр вакытта искә торырга кирәк. Бу теге халыклар бер нәрсә көткәннәр, алманнарның планнары бөтенләй башка булганлыгы турында сөйли. Алар бөтенләй башка нәрсә турында. Алар өчен нәрсә планлаштырган? Алар нәрсә планлаштырган? Шушы халыкларга без ничектер вәгъдәләр бирәбез? Алар һаман теге большевизмга каршы көрәш турында сөйләгәннәр, азатлык турында сөйләгәннәр, теге ничектер нейтраль нәрсәләр турында сөйләгән. Конкрет максат юк. Без сезгә дәүләт төзеп бирәчәкбез дигән нәрсә мәсәлән. Халыклар шуны көткән алардан мәсәлән. Юк. Ул нәрсә юк. Бу чын мәгънәдә әйткәнчә авантюра. Алманнар монда чын мәгънәдә бер нәрсә турында уйлаганнар. Сугыш безнеңчә бармый. Әйдәгез без менә шу халыкларны да сугышка бергә тартыйк, аларга таяныйк, алар кан түксеннәр. Алман кан әзрәк кенә саклап калсыннар. Һәм шуның белән вәссәлам анасы күз күрер. Күрәсең, мондагы шушы бу халыкларның алман ягына күчкән халыкларның идеологлары да шулай уйлаганнардыр. Әйдә без алманнарга таянып шалып барыйк әле, анасы күз күр ничек булыр. Монда һәр кеше һәр якның үзенең ниндидер мәнфәгатьләре булган ахрысы дип әйтергә мөмкин. Бу азатлык армиясы соңга ишканмы? Ул бөтенләй башка структура. Рус азатлык армиясы ул 42-43 еллар дәвамында кирнәп яшә башлаган, 44 елда ул формалашкан, ләкин алар дөресен әйткәндә бу көнчыгыш легионнары структурасына каршы торганнар. Ул конфликт табылган хәтта, чөнки мәсәлән милли менә бу вәкилләр алар һәр вакытта да уйлаганнар шулай дип. Власов ул рус кешесе бар тик колониаль идеология белән генә эшит ала һәм колониаль яктан гына карый ала башка халыкларга һәм шуңа күрә Власов белән элемтәләр артык тыгыз элемтәләр булмаган ул халыкларның. Бу аерым структура. Һәм менә бу структура димәк әкренләп менә шушы 42 елның 2нче ярсында иша көнчыгыш легионнары дигән структура ул вермахт составына керә. Һәм аның урнашуы Польша территориясында була, Радом шәһәрендә менә шушы көнчыгыш легионнарының җитәкчелеге, аның җитәкчесе булып коела генерал-майор Ральф фон Хайгендорф дигән бер немец алман генералы. Һәм һәр бер легионның үзенең төп лагере була. Ул татарлар мәсәлән Едлино дигән бер торак урында, димәк ул Радом тирәсендәге Едлино дигән лагерь. Һәм шушы Едлинода татар легионы оештырыла башлый. Шулай итеп, сез Айшада байтак утырдыгыз, яшәдегездә, ачыклап булдымы, бу Идил татар легионында күпме татар булган? Менә әйдәгез исәпләп карый. Төгән сон юк беренчедән. Шуңа күрә ул кемдер әйтә,
20 мең деп кемдер айтты, 100 мең деп бір кімге де шанарға ярамай. Айтыңыз мен конкрет санарға қарайық. Демек, есепке алсақ, Идил Урал легионы составында 8 батальон ұйыштырылған. Алмасы факт. 8 батальон. Батальон неше кіші? Батальон 900-ден артық кіші. 900-ден артық кіші. Батальонлар составында алмандар да бар. Татарлар ғана түгел. Аларға кіртілі алман офицерлары һәм солдатлар. Демек, бұл сан тағында кемей. Демек, көпі болып шыға? 17 мың. Yok. 8 батальон, 900 кіші, 5-6 мың батальонларда. Түгел сан бар. Хорошо. Ләкин бұл бит әлі легионның конкрет өзінің бірәмліклерінде біркетілген кішілер саны. Бар бит әлі түп лагерда тұрушылар бірнеше мың деп санап бола. Көшме лагерлар болған, аның бит өзінің юлы болған, харби әсерлер лагерінен алар әлі башта көшме лагерларға көшірілелер. Демек, мұнда ол санларыны біраз өзгертсек, мен шулай деп фаразлай алам, бұл сан түгел, мәселен, ғұммен бүтін структураларын алсақ, әзірлік структураларын, әзірлік уақытын алсақ, бүтін фазаларын алсақ, бүтін дәрежелерін алсақ, легионның өзінде болған вәкиллерін алсақ, һәм харби қызметке әзір болған деп өзлерін белгілеген шәхслердің санын алсақ, менің ойлаймша 20-25 мың барлығы болған. Аннан артық түгел. Барыбір фажиғалы сан, барыбір ауыр сан біздің үшін. Ләкин мында айтырға керек, шундай санларны біз башқа халықтар бойынша алсақ, ол, мәселен, Түркістанлыларын алсақ, Орта Азия халықтарын 100 мыңнан кем түгел. Кавказ халықтарын алсақ, грузиндар, әрмәнлер, әзербайжанлар 70-80 шар мың алардан мәселен. Һәм ғұммен, біз әгерде шушы санға көз алабыз екен, Германия белән, Алмания белән соғыш вақытында хезмәттәшлек иткән СССР халыклары санын алсақ, вәкилләрен алсақ, ул санны без 1 миллионға жеткере алабыз. Һәм әле бу бик сак сан, төрле формада хезмәттәшлек иткән. Аның, демәк, бу бик уйландыра торган бер күренеш, уйландыра торган һәм бізді бұрши тұрған бір факт, ләкин ул тарихта болған, һәм біз аңа көз йомып қана болмаған деп айта алмайбыз. Аның негіздерін ойларға керек, аның сәбәпләрін аңларға керек. Біз тарихны түрлі яқтан бәйлей алабыз. Шушы вақыттан ғана біз тарихқа аяқ көздіктен қарай алабыз. Тарихта шулай қарарға керек. Бұлай ярамай, тарихта бары тек батырлық ізләп, бары тек қаһармандарны ғана ізләп іш бармай. Тарихны түрлі яқтан аңласаң ғына, сен қазіргі күнде өзіңні жектеп айтек объективтік санай аласың, өзіңнің орныңы көре аласың. Түрлі яқтан ғына қарап болаға. Мақсус тігісін ғана көпіртмеше, екіншісін ғана көпіртмеше. Мына мен шондайрақ фикірді. Мәшһүр язучыбыз әтигіз ойызгілер бір интервьюсында шушы легионларын ұйыштырушыларының бір себеп саналушы Шәфи Алмастығында былай yazған еді, әйткен еді. Шәфи Алмастығының бір ятларына үйренелер. Бит ара күпме татар егетін өлімнен алып қалған. Аларына келешекте объектив үйренуге тиішлер деген еді. Шәфи Алмастыны біз қай уақытта қиянатшы, сатлық жан деп санаймыз. Аның биографиясына бір кімде көз салмай бит. Шәфи Алмас ол сәудагер. Біріншіден. Ол дебияз жағынан өзі аның фамилиясы Ғабдырахман Ғалиуллин. Шәфи аның бабасының есімі, шуңа көрі өзіне шундай не алған псевдоним алған Ол бит граждандар соғышы вақытындағы Түркияға көшініп кетті. Түркияда сәуде белән шөгыльләнә, коммерция белән шөгыльләнә, һәм бик уңышлы шөгыльләнә. Һәм Европа белән сәүдә итә, сугышка кадәр Алмания белән элемтәләре булган, ул аның Берлинда, аның Потсдамда, аның Карлсбад, хәзерге Карлово барда йортлары булган. Демәк, уңышлы коммерсант, бернинди сәясәткә тыгылмаган, бернинди бер кемгә каршы хыянат кылмаган, заманында киткән граждан сугышында Төркия ватандашлыгын алган, Төркия илчилегендә эшләп алган бер вакыт Мәскәүдә 20-нче елларда. Шуңа күрә аның дөресен әйткәндә менә шушы авантюрага килеп керүе ул чираклы күренеш. Алманиядә яшәгән, булай характер ягыннан җайлы кеше булган алманнар өчен теге сәяси амбицияларга ия булмаган, шуңа күрә ана кирнеп эшкә тартканнар да ул менә шушы хәрби әсирләр лагерьларында эшләгән. Менә монда мин нәрсә әйтәм? Күпме татарның гомерен саклап калган. Әлбәттә,
каршылыклы караш бар, бик теге четерекле караш дип әйтер. Чөнки ойлап карасаң, хәрби әсирләр лагерында булган безнең солдатлар, безнең әсирләребез, алар шушы котышкыч афәт сугышының корбаннары. Менә уйлап кара, Рашид. Сугыш дәвамында алманнар кулына 6 миллионга якын совет солдаты эләгә, әсирләр. Шуларның абсолют күпчелеге кырылып бетә бит әсирлектә. Котышкыч шартларда, эпидемиялар, ачлык, тәэмин итү юк аларның бернинде. Бигрәк тә беренче сугышның беренче айларында котышкыч анда миллионлаган айрым хәрби операциялар вакытында 200 мең кеше әсирлеккә. Август ахырында, сентябрьдә котышкыч. Алмалар аларга игътибар итмиләр, аларны нормаль тәэмин итмиләр. Алар ноябрь-декабрь айларында тифтан кырылалар. 90% халык кырыла калган лагерьлар, 95%. Берничә мең кешедән берничә дистә генә кала. Аларны шунда анда кырылып бетергә тиешме? Монда бу да тема бик катлаулы тема, чөнки әле бит халык алакара конвенциялар бар әсирләрнең хокуклары турында. Кызганычка каршы Советлар Союзы конвенцияларын танымый. Һәм алманнарның реакциясы да шуның белән дә бәйләргә мөмкин. Аннан соң бит аны торган Сталинның позициясын. Безнең солдат әсирлеккә бирелми. Бездә әсирләр юк. Әсирләрне хыянатчылар белән тиңлиләр. Әсирлеккә төшсә ул атылырга тиешле. Ул хыянатчы булып санала. Рәсми позиция. Димәк, монда бөтен шундай үзенә күрә йомгак дип әйтик инде. Төрле аспектлар бар бу мәсьәләнең. Шуңа күрә монда тик гади генә бәйләргә ярамый бу мәсьәлә. Һәм менә Шафи Алмаз мәсьәлән, без әгәр дә менә бу якны алабыз икән. Шафи Алмаз менә шушы лагерьларга йөреп, шушы татар мәсьәлән әсирләрен ничектер башка шартларга күчереп, ул бит аларны саклап кала. Объектив караганда. Без монда теге юридик якны алмыйбыз, тегесен алмыйбыз, башкасын алмыйбыз. Ләкин бит монда юридик якның әле үзенең теге ниндидер ниләре бар, аспектлары бар. Гомумән саклап кала. Әйе. Алар исән калалар. Бу бик авыр сайлау. Мин аны барсын да бик яхшы аңлыйм. Менә синең алдында сайлау тора. Я син менә шушы ризалыкны бирәсең, я син үләсең. Ул бүген теге җылы канафи өстендә утырып, бөтен кешене хурлап яисә мактап утыру бик җиңел. Шу шартларына күз алдына китереп кара. Монда теге бердә ничектер бер яклыгына билгеләп яки бәйләп үтү ярамый бу мәсьәләләрне. Катлаулы мәсьәлә. Фаҗига ул. Журналист Айназил Вәлиев Германияга баргач, Гаяз Хаким оглы Леногорскияларына чыккан, Себер ягына чыккан Шихаб Нигъмәти, Мизәр ягына чыккан Абдулла Ильясиларны күрдем, алар белән сөйләштем дигән иде. Сезгә Германияга баргач, мондый кешеләр белән күрешергә, очрашырга насыйп булмады. Бу бик кызык мәсьәлә, әйме? Ул бик үзенчәлекле буын дип әйтергә мин, әйме? Сугыштан соң Алманиядә калган татарлар, Европада калган, башка илләрдә калган элекке хәрби әсирләр кайберәүләр белән миңа аралашырга, тыгыз аралашырга туры килде. Бу минем өчен бик зур тәҗрибә булып чыкты. Мәсәлән, Гариф Солтан белән Мюнхенда беренче тапкыр очрашып, озак сөйләшеп утырганнарыбыз бар, аның архивларын карап утырганнарым бар. Башкалары белән очрашырга насыйп булмады. Гәрчә мин ул вакытта булганда Габдулла Ильяси да исән иде. Төркиядә Әхмәт Тимер да исән иде. Менә бер генә мисалны китерәм, кызык өчен, әйме. Гыйбрәт булсын өчен. Мин Әхмәт Тимернең бу эштә катнашканын белеп, Алманиядә булган вакытта 95 елда аңа хат язып җибәрдем Истанбулга. Хөрмәтле Әхмәт бәй, Әхмәт әфәнде, менә мин шушындый тарихи мәсьәләләр белән шөгыльләнәм, һәм мин аңа бер исемлек сораулар бирдем. Бер бит тутырып, конкрет җавап көтеп. Татарча яздым, әлбәттә инде. Нитеп, матур итеп, хөрмәт итеп, әйме. Кириллица белән латин? Кириллица белән яздым. Ул бит инде галим кеше, профессор кеше инде, ул кырга тиеш инде кириллицасында. Ул куган минем хатны. Җавабы ниндирәк булды? Җавабы мондайрак булды. Хөрмәтле милләттәшем Искәндәр әфәнде. Мин сезнең менә шушы тематика белән шөгыльләнүегезгә бик шат. Һәм мин сезнең иҗатыгызда, һәм эзләнүләрегездә бик зур уңышлар телим. Ихтирам белән Әхмәт Тимер. Бетте шуның белән. Менә бу бик ачык күрсәткеч.
Бу буын кешеләр, алар бигрәк тә менә 50нче елларда, 60нчы елларда советларга каршы көрәштә катнашкан, идеологик көрәштә, салкын сугышта катнашкан кешеләр, радиоларда катнашкан, ниндидер сәяси оешмаларда катнашкан, аларның бүтән каннарына курку хисе сиңгән. Шуңа күрә андый кешеләр беркем белән дә аралашырга теләмәделәр. Аларда менә шушы курку бүтән теге күзәнәкләренә сиңгән аларның. Сиңгән булган инде ул буын вәкилләре юк инде алар. Шуңа күрә менә билгеле бит, мәсәлән, 50нче елларда Азербайҗан, Украина, Рус эмиграция вәкилләре төрле ниндидер билгеләнмәгән сәбәпләр аркасында кинәт кенә һәлак булалар. Мюнхендамы, башка җирдәме. Кемдер, мәсәлән, батып үлә, кемдер нишләптер баскычтан җыгылып үлә, кемдер машина астына эләгә. Монда инде сорау куеп була, ничек шулай килеп чыккан ул? Һәм бу кешеләр бит алар белеп торганнар инде, алар аңлап торганнар, ничек ул шундый кинәт кенә нормаль гына яшәгән кеше исергән дә баскычтан җыгылып муенын сындырган. Аның бит инде аңлашыла инде ничек ул җыгылганлыгын. Димәк булышканнар. Бу кешеләр бит инде менә шуңа күрә алар без советка каршы көрәштә катнашкан кешеләр безне дә шулай үтермәсеннәр дип курыкканнар алар. Шуңа күрә күбесе анда әле Аяз Хаким агулы бар бит әйме. Габдулла Ильяси җавап та бирмәделәр. Аларга да хат ибәргән иде. Булды алар белән дә алар. Шәһәп Нигъмәтигә юк. Габдулла Ильясига язган идем, юк, булмады. Аяз Хаким агулы язмады. Менә шулай итеп, ул кешеләр бик авыр тормыш кичергәннәр. Уйлап карале, син гомер буе син үз халкың өчен хыянатчы булып бәялән. Үз халкың сине танымый, үз халкың сине белмей. Ул бик шәттәкле нәрсә бит ул. Менә Искәндәревне танымый белми дигәннән күптән түгел Мәскәү татар штабы җитәкчеләре Казанда мәшһүр журналист Шиһаб Нигъмәтинең китабын тәкъдим итте. Шунда шул кичә узгаштан анда катнашкан язучы Рафис Корбан Нигъмәтинең сатлык җан дип шушы чыгармакчы булуына ташты. Шулай әйтгән хакы бармы? Бу бит инде аны күпмедә танытырга тырышу. Монда дөресен әйткәндә һәрбер кешенең үзенең хакы бар шулай бәйләргә, Мәсәлән, Рафис Корбанның позициясын мин алдым. Ул шагыйрь кеше, хис кешесе, ул шулай бәйләргә хаклы, мин аны бер дә ниталмыйм, бу чиракта тәнкыйтьли алмыйм. Шул вакытта Шиһаб Нигъмәтинең фигурасы да бик каршылыклы. Ул СССРда булган, китабы да бар икән. Ул СССРда булган, ул радиода да эшләгән, ул нигездә Советлар Союзына каршы эшләгән кеше бит инде. Шуңа күрә монда инде Рафис Корбанның позициясын аңлап була. Совет идеологиясына Совет идеологиясына каршы. Совет идеологиясы хәр юк. Но барыбер ул вакытта бит ил булган. Шуңа күрә мин монда теге Шиһаб Нигъмәтинне дә якаламыйм. Рафис Корбанны да хурламыйм. Монда һәрбер позицияда минемчә бик тыныч кына, матур гына чыганакларга эшләргә кирәк. Шиһаб Нигъмәтинең шәхесе шулай бик кызыклы шәхес. Мин дөресен әйткәндә бик җентекләп аның биографиясын өйрәнмәгән, хатып мин генә булып аның китабын бастыруда катнашкан. Мин катнашмадым. Юк, Шиһаб Нигъмәтинең китабын бастыруда Хатип Миңнеголов катнашты. Мин катнашмадым. Ул миңа менә күптән түгел менә бүләк итте ул китапны. Менә ул китап Мәскәүдә аның презентациясе булды. Монда бераз теге Хатип Миңнеголовның көреш сүзе, үзенә күрә йомгак сүзе дә бар. Ләкин шигырьләрен карасаң, җыгылып китәрлек. Сыйфатка ия түгел бит инде. Юк инде. Беләсезме, менә минем төп теләгем тарихи сюжетларга без бәя биргән вакытта ничектер эмоциядан арынырга иде. Артык хистән арынырга. Чөнки тарих барыбер ул төгәл нәрсә бит. Ул булган һәм аны үзгәртеп булмый. Әмма аның мирас кайтырга хаклы да бит инде. Хаклы? Ничек хаклы булмасын? Белергә тиеш. Юк, һәр кешенең үз карашы булырга мөмкин шул мираска, һәм шул шәхескә. Менә тарихчының функциясе чыганакларын табып, чыганакларга таянып, күрсәтергә.
Менә шушы ситуацияда ул шулай эшләгән, ни өчен шулай эшләгән, һәм без нигездә ничек без буңа бәя бирә алабыз? Хәзерге көн күзлегеннән карап. Шулай гына анализ биреп кенә эшләп итеп була. Булай теге, ул Сатлыкҗан, ул каһарман дип кенә утыру дөрес түгел. Бүтән нәрсә нигездән юк, алай ярамый. Тарихта төрле төс булырга тиеш. Тагын шауны дәвам итеп кенә, менә хәзерге вакытта Идел легионын өйрәнүчеләр бармы? Бер сез генә калдыгызмы? Моны яшьләр белү өчен аларның томны без бөтен халыкка белмәдегә тиеш һәм яшь булмада күрсәтергә тиеш. Дөнья актан һәм кагадан гына түгмәй. Ну, сез бер үзегез генә калдыгызмы дип принципта мин аны бердән-бер өйрәнгән кеше инде имма. Миңа кадәрдән аны өйрәнгән кеше булмады. Үзекәндә Рафаэль Мустафин. Барып архивларда утыру. Тарихны өйрәнер өчен бит архивларда чыганаклар да барга кирәк. Ул чыганакларны барларга, өйрәнергә, анализларга. Рафаэль Мустафин бит нигездә легионы тарихы белән шөгыльләнмәде. Ул Муса Җәлил иҗаты һәм шәхсе белән шөгыльләнде. Бик күп башкарды әлбәттә, мин аны бик хөрмәт итәм, аның мирасы бик бай мирас, кызык мирас. Әмма карашлары минем өчен бәлки дөрес тә түгелдер, кайбер очракларда безнең белән заманда бәхәсләштек тә, ул да минем кайбер карашларымны кабул итмәде. Ну, бит тарихчы түгел, журналист күбрәк, ул язучы күбрәк. Шу әйткәнемчә шул хис кешесе. Мин аны бик ихтирам белән искә алам, ул бик зур эш башкарган шәхес, Муса Җәлилне нигездә безгә кайтарган шәхес, шуңа күрә мин аны бик хөрмәт итәм. Ләкин әйткәнемчә минем хакым бар аның белән кайбер мәсьәләләрдә бәхәскә керергә, дискуссиягә керергә, аның белән ризалашмаска. Мин китапта да күрсәттем, аның конкрет хаталар өчен дә тәнкыйтьләдем. Рафаэль Мустафин елмаеп кына җавап бирде миңа, ул тәнкыйтьне кабул итмәде. Нормально булырга тиеш ул. Муса Җәлилне саклап җанлыкта гаепләүчеләр бар. Димәк, әйткәнемчә, бу бик четерекле сюжет. Без хәзерге көндә сугышны ничектер күбрәк каһарманлаштырырга тырышабыз, идеаллаштырырга тырышабыз. Менә бу бераз мине борчый. Менә уйлап карасаң, сугышка фаҗига буларак караш безнең җәмгыятьтә кимеде. Без хәзер күбрәк мифология белән шөгыльләнәбез. Сугышка карашны ничектер үзгәрттек дип әйтергә. Ни өчен бу минемчә табигый күренеш, чөнки ветераннар китеп бара, ветераннар юк безнең арада. Хәзер без сугышны әкияткә әйләндерәбез. Миф. Менә бер мисал, Рәшит. 1812 ел сугышын искә төшерсәк, без ничек күз алдына китерәбез? Бал, гусарлар, ниндидер шампанский эчеп утыру айма. Җәмәгать, бу бит фаҗига, ул бит афат. Күп мыккан кыйлган айма. Без аны искә төшермибез, җитер калган икенче планда айма. Матур кенгән гусарлар, мыеклар һәм шул гусарлар имештеге марҗаларның игътибарын җәлеп итеп, алар белән романнар оештыралар. Һәм ул табигый күренештер. Тарихта шулай була инде. Менә мәсәлән хәзерге көндә менә без бәләкәй чакта безнең арада күп ветеран бар иде. Мин бит әле хәтерлим, без мәсәлән мәктәптә укыган вакытта ветераннарга 50-55 яшь иде. Мин мәктәптә укыганда авылда 3 агач аяклы кеше бар иде. Менә ул вакытта күп инвалид бар иде, минем кичкенә чакта, аяксыз кешеләр, күп миллион кеше хәтерлим анда. Димәк, яра, ул аны икенче мәсьәлә. Рәшит, вакыт сабан туйда 3 аяклы, агач аяклы ветеранны чабыштыра, үсештыра. Вот отлично. Кара әле. Юк, ул икенче мәсьәлә. Менә ул кешеләр үзенә күрә гарантия иделәр. Без уйдырмага бирмибез, без мифка бирмибез. Алар күз алдында, алар безгә ничектер безне ниндидер бер позициядә калырга мәҗбүр иттеләр. Һәм бу үзенә күрә гарантия дип әйтәгәнмен. Хәзер без ничектер күнектек, балаларны сугыш киеменә киендерәбез дә, шигырь сөйләтәбез, җырлатабыз да, сугыш имеш шушы. Имеш балалар бакчасында балалар. Без сугышка башкачарак карарга тиеш. Сугыш, безнең заманда бөтен кеше әйтәдер, төп лозунг нинди иде? Сугыш була күрмәсен дип. Сугыш кына булмасын, сугыш була күрмәсен. Хәзер андый сүзне кем әйтә? Андый кеше шуратканым юк. Хәзер без җырлыйбыз да, концерт оештырабыз сугыш турында сөйләгәндә. Яки барабан сугып йөрибез. Без хәзер бөтен кешене җиңдек һәм иртәгә дә кирәк булса җиңәбез дип. Бүгенгә дә барып җитәбез дип кирәк булса. Менә машинада язылган без кабатлый алабыз. Нәрсәне кабатлый алабыз без? Канны сугышны, үлемне? Нәрсәгә без ничек тәрбияләйбез балаларны? Сугыш бит ул компьютер уены түгел.
Һәм менә без, менә минемчә, монда ниндидер урталыкны сакларга кирәк. Урталыкта калырга тиешбез. Аяк акыл белән дә ишетергә тиешбез. Сугыш ул афат, сугыш ул фаҗига икәнлеген онытырга ярамый безгә. Һәм шуңа күрә бу чиракта минем өчен иң әһәмиятле бер нәрсә ул тарихи хакыйкать, тарихи дөрестлек, документлар, чыганаклар һәм объектив бәя бирү. Һәм бары тик айрым сюжетларга гына игътибар биреп, башкаларын оныту дөрес юл түгел. Яисә, теге журналистлар заманында теге чернуха дип әйтәләр бит урысча, әйме? Шуны гына эзләп утыру тоже ансада дөрес түгел бит, әйме? Теге тискәре геройларны гына күрсәтү, кагынрак әшәкелекне генә күрсәтү, хыянатны гына күрсәтү, ул да эш түгел. Тарих ул шул хәтле күп кырлы, шул хәтле чуар, шул хәтле төрле төстә, аны шуңа күрә төрлечә карарга кирәк тә. Бары тик шул вакытта гына без үзебезне өлгөр милләт, аяк акыллы милләт, горур милләт дип саныйлабыз. Татарлар да, руслар да, башкалар да. Менә шушы позицияда торсак, тарихка аяк акыл белән карасак, объектив карасак. Рәхмәт Искәндәр әфәнде бик тәфсилләп, төп итеп, шәп итеп җавап бирдегез. Рәхмәт. Рәхмәт. Кызыксынуыгыз өчен. Рәхмәт.